Hayırlı kеш эфирде аңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Урып жию тәмам, күзгі қырышлары дәвам ете. Татарстан Республикасы ауыл хуҗалыгы министрі шулай деп білдірді. Соқланғанны соқлар. Коронавирустан соқлануның бірден-бір жолы вакцинация дей табиблар. Башта асылмалы көпір ремонтлана. Жерлікте өзара салым хисабына башқарылушы түзіклендіру эшләре турында безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 11 сентябрь бердәм тавыш бирү көне районда авыл җирлекләренең вәкиллекле органнарына депутатлар сайлау буенча өстәмә сайлаулар үтте. Сайлаулардан безнең репортаж. Сайлаулар 8 округта Боданлы, Вәрешбаш, Мәлләтамак, Метрей, Михайловка, Түбән Табын һәм район үзәгендә 2 участокта узды. Сайлау участоклары 7 сәгатьтән эшли башлады. 1986 санлы банк сайлау участогында теркәлгән райондашларыбыз активлык күрсәтте. Әлеге участокта тавыш бирүчеләр дә күп. 920 кеше. Сәгать 10-га шуларның 387-се тавыш биргән иде инде. Безнең банк сайлау участогы без 920 кеше саны белән кирип киттек сайлауга. Сәгать 10-га инде менә безнең сайлап китүчеләр 387 кеше булды. Алла бирсә инде, әйбәт кенә үткәрерлек без дип торабыз. Кешеләр әйбәт киләләр. Сайлау участокларында бәйрәм рухы биреп татарча җырлар яңгырады, полиция хезмәткәрләре тәртип саклады, иҗтимагый оешмалардан күзәтүчеләр эшләде. 1987 сайлау участогы 483 кеше сайлау бирергә тиеш. Хәзерге вакытка бер 60лап кеше килде. Алай иртәнге якта актив, пока хәзер бушады. Тора барды, халык активлары билебез. Сәгать 10-га Вахитов сайлау участогында тавыш бирүчеләрнең 135 гражданлык бурычын үтәгән иде. Сайлауда район буенча 1866 кеше катнашырга тиеш булып, шуларның 37% сәгать 10-га кадәр тавыш бирде. Гомумән алганда сайлауларда 1591 райондашыбыз гражданлык бурычын үтәде. Сайлау нәтиҗәләре белән газетабызның чәршәмбе санында таныша аласыз. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров республикада бөртеклеләрне урып җыюшлары төгәлләнде дип белдерде. Амбарларга барлыгы 5 миллион 222 мең тонна ашлык салынган. Районда барган урып җыюшларының нәтиҗәләре турында Гөлназ Җәлилова репортажы. Районыбыз игенчеләре дә быел мул уңыш белән мактана ала. Суктырылган ашлык күләме буенча районыбыз Орча, Тәтеш, Буа районнарыннан гына калышып, республикада 4-нче урынга чыкты. Бүгін күнде район бойынша бөртекле хозяклы культураларның урып җыюын төгәлләдек. Безнең 51 мең гектардан артык чәчелгән. Бүген 100% мәйданда тәмамланды. Тулай җыймын район бойынша 200 мең тоннадан артып китте. Бу соңгы 10 елны алсак инде рекордный урожай дип әйтсәк тә була. Гектар береме уртача 39 центнер тәшкил итте бер гектардан. Кырларыбызда 2023 ел уңышы өчен нигез салына. Көзгө чәчү эшләре дә төгәлләнү алдында. 10 мең гектарда көзгө чәчү башкарылды. Бу 80%, тагын 1-2 көндә шу 2000 гектарны чәчеп бетерәбез. Алла бирсә инде. Азык ризык әзерләүгә килгәндә безнең инде кукурузны силоска салу эшләре бара бүгенге көндә. Аның да инде бүген 50%-нан артык площадь алынды. Безнең бүгенге көндә бер шартлы төглеккә 30 центнер карма әзерләнгән, җитәрлек күләмдә инде. Елдагыча урып җыю вакытында бөртеклеләрнең сатып алу бәясе төшә. Саклауга куелганнан соң ашлыкның бәясе тотрыклана, арта башлый. Бу хәл илебезнең барлык регионнары өчен хас. Районыбыз хуҗалыкларында проблеманың уңай якка үзгәрүен көтә. Шуннан да икмәк күп булу сәбәпле икмәкнең бәяләре төште дисәк тә була инде. 8 сумга, 9 сумга. Шуңа инде безнең хуҗалыклар кемнең урыннары бар, алар складларга китереп салып куйдылар, пока бәянең атканын көтәләр инде. Басуларда кырышлары ел әйләнәсенә туктап тормый. Кайткан ашлыкны югалтуларсыз өстәлләргә кадәр китереп җиткерү авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләрнең бүгенге төп бурычы. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. 3-нче ел инде коронавируска каршы көрәшәбез. Авыруны туктату өчен Гамалия исемендәге эпидемиология һәм микробиология милли тикшерү үзәге белгечләре Спутник V вакцинасын тәкъдим итте. Шир үтте бугай дип вакцинацияны туктатучылар да булды, әмма коронавирус бер кая да китмәде ди табиблар. Аннан саклану ысулы да бер.
вакцинация. Шул хакта Найля Салахова репортажында. 2021 ел башыннан бүгенге көнгә кадәр яңа коронавирус инфекциясына каршы өлкәннәр өчен 20290, балалар өчен ГАМКовид-ВАК-М вакцинасы 80 дозада кайткан. Вопрос вакцинации остается очень актуальным в связи с тем, что у нас начался осенний период, так называемый эпидемиологический сезон, повышение острых респираторных вирусных инфекций. По рекомендациям Министерства здравоохранения вакцинацию можно производить в один день, то есть что касается и вакцины против гриппа и против новой коронавирусной инфекции. Беренче прививкадан соң 21 көн узгач, икенчесен ясату мәҗбүри. Шулай эшләгәндә генә вакцинаның нәтиҗәсе була. Ревакцинацияны 1 ел узгач та 6 айдан соң да кабатларга була. Вакцинацияны назаль, борынга сиптерү ысулы белән дә ясатырга була. Гриппка каршы вакцина да бара. Сәламәтлек саклау министрлыгы тәкъдиме белән гриппка һәм ковидка каршы вакциналарны бер үк вакытта ясатырга мөмкин. Районыбызга җитәрлек күләмдә кайтты вакцина яңа коронавирус инфекциясеннән дә һәм грипп вакцинасыннан да. Грипп вакцинасы күп еллар кузатыла һәм вакцинаны үзебезнең сотрудниклар бик активны кузаталар һәм біз аның файдасын күрәбез. Үз сәламәтлеге турында кайгырткан 19489 өлкән кеше, шуларның 4753 60 яшьтән узганнар һәм 60 балага ковидка каршы вакцина ясаганнар. Район поликлиникасында бу төр хезмәт көн саен бушлай күрсәтелә. Вакцинация икенче мәртәбә ясатам, полный курс, файдасын күрәм, алай ширләмәдем, Аллага шөкер. Файдасы бар дип күрәм инде. Калганнарга да советую вакцинация ясарга. Вакцина ясату һәр кешенең үз иркендә, ләкин бүгенге вазгыятьтә сәламәтлек беренче урында булырга тиеш. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Бу атнада балик булмаган балалар эшләре һәм аларның хокукларын яклау комиссиясе утырышы үтте. Утырышта сүз балалар иминлеге һәм аларның хокуклары турында барды. Утырышта район башлыгы Альберт Хужин катнашты. Балик булмаганнарның хокукларын яклау комиссиясенең утырышлары даими үткәрелә. Комиссия утырышында хокук бузган балаларның эшләре карала. Шул ук вакытта үз вазифаларын тиешенчә үтәмәгән әти-әниләр дә комиссия алдында җавап тота. Яңа форматта дип әйтегәндә республика күләм безнең мәктәпнең эчке контролендә тора торган балаларны һәм безнең МОД системасы белән берлектә яңа система, яңа программа буенча эш алып барылачак. Һәм менә шушы буларның барысын да истә тотып, мөһим булган юнәлешләргә игътибарыбызны тагын кат арттыру өчен бүген менә шундый киңәйтелгән утырыш итеп үткәрелде. Районда социаль яктан куркыныч 8 гаилә бар, ди социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллина. Әлеге гаиләләрдә 16 бала тәрбияләнә. 8 ай эчендә әлеге гаиләләрдән 9 сигнал кергән. Нәтиҗәдә 4 гаилә исәпкә куелган. Әлеге гаиләләрнең көнкүреш шартларын тикшерү, янгын куркынычсызлыгы таләпләренә туры килү, килмәвен ачыклау йөзеннән ел башыннан 44 гаиләгә рейдлар оештырылды. Әлеге рейдлар инде ел азагына хәтле дәвам итәчәк. Җәйге каникулларда комиссия беренче чиратта авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны лагерьга урнаштырырга тырыша. Гомумән алганда быел Урман иле лагерында 220 бала ял иткән. 120 бала хезмәт һәм ял лагерьларына йөргән. Шифа лагерында 50 бала ял иткән. 656 балага төрле юнәлештәге лагерьларда ялны оештыра алдык. Шул исәптән социаль яктан авыр гаиләләрдән 18 бала шушы лагерьларда ял итә алды һәм 82 бала республикабызның төрле почмакларында урнашкан лагерьларда ял итте. Мәшгульлек үзәге аша 98 бала эш белән тәэмин ителде. Балаларның дәрестән тыш вакытларында файдалы, күңелле, модер итеп үткәрү өчен безнең бөтен мөмкинлекләр бар. Өстәмә белем учреждениеләре үзләренең ишекләрен ачтылар. Һәм шулай 1 октябрьдән безнең мәктәпләрдә түгәрәк эшләр эшли башлый. Яшүсмерләрнең гәүдәләре зур булса да, алар әле бала ди район башлыгы. Алар өчен без өлкәннәр җаваплы. Район башлыгы балалар ялгыш юлга басмасын өчен аларны дәресләрдән соң түгәрәкләргә тартырга чакырды. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.
Her rayonның ауылның социаль яки табигый үзенчәлекле объекты бар. Вәрәшбаш авылындагы Асылмалы күпер районда бердән-бер. Аның тарихы 1964 елдан башлана. Авылны икегә бүлеп торган тирән чокырны тоташтыручы бу мөһим төзелеш объекты еллар үткәннән соң да әһәмиятен югалтмый. Бүген әлеге күпердә ремонт бара. Эш үзара салым хисабына башкарыла. Вәрәшбаш авыл җирлегендәге күпер ремонты һәм үзара салым хисабына башкарылучы башка эшләр турында алдагы сюжетта. Күпер салынганнан бирле 10 ел сайын ремонт үткәрелә. Ширгән, таушалган такталар алыштырыла, трос тарттырыла, искергән детальләр янәдән ритеп ябыштырыла. Бу эш бу ел үзара салым хисабына башкарыла. Кайын такталар кайтартып, эшкәртеп, пропитка белән буяганнар. Булай эшләгәндә күпер чыдам да, матур да була. Авылның уңган ир егетләре Равил Гыйздуллин, Алис Галиев соңгы эшләрне тәмамлап килә. 1964 елда мен кем булып төшкәч, бу күперне салдылар. Бу күперне салуда катнашкан Кирамов Губер, Шейх Радиев, Шейхжан, Сахауов Риф, мен белгәннәре. Оннан колхоз кеше белән авыл халкы ярдәм итеп салдылар. Ике урамны таштыра бик тирән җар буенда, җарның тирәнлеге 18 метр. Шул күперне җарны тоташтырып, күпер салдылар. Ашаган белми, тураган беләдиләр. Үзара салым җыганда күп кебек тоелса да, акчаны бүлгәли башлагач, бармак арасыннан аккан су кебек юкка чыга. Әмма Вәрәшбаш авыл җирлегендә үзара салым хисабына шактый күләмле эшләр башкарылган. Республикада оештырылган туристлык буенча программада инде һәрбер авылдан үзенчәлекле җирләрне күрсәтергә тәкъдим итәргә кирәк бит инде безгә. Шуңа инде без үзебезнең шушы Вәрәшбашыбызда шушы Асылмалы күперне кертергә булдык. Ул күперне яңартып, үзебезнең читтән килгән туристларга дигәргә кирәк, кунакларга шушы күперне күрсәтеп, аның тарихы белән әзрәк кенә кызыксындырып, истәлекле бер күпер булып калсын дип теләгән идек инде. Җирлектәге чишмәләрне төзекләндереп, чистартып туруда, Вәрәшбаш урамындагы труба башларын балчык, ком ташлардан арындыруда, зират юлын тигезләүдә үзара салым хисабына эшләнгән. Акчаның бер өлеше кыш көне юлларны карап тору өчен МОЗ җәмгыятенә күчереләчәк. Моннан 60 ел элек салынган Асылмалы күпердә яңа күлмәген киеп, кайткан киткәннәрне сөендереп, үткәннәрне искә төшереп, озак еллар халыкка хезмәт итсен иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр көне якынлаша районда аны гадәттәгечә 10 көнлек итеп үткәрәчәкләр чаралар планы да төзелгән. Бу атнада 10 көнлектә узачак чараларны оештыру җыелышы үтте. Өлкәннәр 10 көнлек район мәдәният йортында тантаналы җыелыш белән ачылачак. 2 октябрьдә ярминкә булыр дип планлаштырыла. Ярминкәдә ашлык сатуны да сорады өлкәннәр. 10 көнлек кысаларында спорт ярышлары да, күңел ачу чаралары, бәйрәм концертлары да узачак. Безнең инде максат куелды. Бер генә өлкәнебез дә шушы көнне игътибарсыз калырга тиеш түгел. Авыл җирлекләрендә дә, оешмаларда да өлкәннәрне чакырып, сөйләшүләр, чәйшүләр һәм бергәләп шушы бәйрәмдә битмезнең актив катнашырга чакырабыз һәм өлкәннәребезне шу форсаттан файдаланып, якынлашып килүче шушы халыкара өлкәннәр көне белән тәбрик итәм. Башка еллардан аермалы буларак быел ипи пешерү бәйгесе дә оештырыла. Икмәк, табын күрке дип аталучы бәйгегә өлкәннәрдән күпереп пешкән ипи күмәчләр көтәләр. Март ayında гадәттә булайда сайлаулар. Ил күләмендә, республика күләмендә, район күләмендә. Менә шул сайлауларда инде матур итеп пешереп апчагалар иде. Зур матур күмәчләр. Һәм бу күмәчләрне безнең әтияниләр кайтып менә безне сыйлыйлар иде. Ул гаҗәп тәмле. Менә шушыны күздә тотып, менә бу чарага, быелгы елга чарага, шушы бәйрәм чарасына шушындый конкурс тәкъдим иттек без. Өлкәннәр 10 көнлегендә гадәттәгечә җәмәгать мунчасы бушлай хезмәт күрсәтәчәк. Тамчы бассейнына да өлкәннәр бушлай йөри ала. Җәштәрашханәләр ташламалы хезмәт күрсәтәчәк. 10 көнлек дәвамында кайнар линиядә эшләячәк. Иң мөһиме, бер өлкән кеше дә игътибардан читтә калмаска тиеш. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тирә-ягын гөл бакча итеп яшәүчеләр дә аз түгел җирлегебездә. Бакча эшен күңел халатына туры китереп, табигать белән гармониядә гомер итүче Ләйлә һәм Алексей Афанасьевлар үзләре яшәгән йорт тирәсен дендрарийга әверелдергәннәр. Коллегабыз Гөлнә Җәлилова әлеге гаиләнең бакчасын карап кайтты.
Барысы 6 сутый булган бу җирнең һәр карышы яшеллеккә төрөнгән. Кул сузыма җирдәгенә дә әллә ничә төрле үсемлек санадым. Ниләр генә үсми бу җирдә. Исемен, сортын әйтеп, һәммәсенең үзенчәлеген бәйнә-бәйнә аңлатырга, сәгатьләр буе сөйләргә әзерләйлә ханым. Отырта башлаган төрле агачлар, менә бу бәләкәй генә куак, ул миндаль степной, аның чикләүкләре дә җитешә. Кырыенда инде можжевельник казацкий дип атала, ул менә шундый тәбәнәк кенә була, зәңгәр сутчкый илен аның кырлары. Лейла ханым 1987 елда Йошкар-Ола политехник институтының урман хуҗалыгы факультетын тәмамлый. Югары белемле урман белгече, инженер ул. 5 ел Мөслим урман хуҗалыгында лесничий ярдәмчесе булып эшләгән. Бакча физик хезмәтне күп сорый, үзе генә өлгерә алмый, балалары ире ярдәм итә икән. Без барганда җиләк күчерү белән мәшгуль иде. Бакчачыларга үзенең киңәшләрен дә бирде. Иң көскене күп сибә торган әйбер күл. Ул күл бөтен ниләрдә ашамлыкны зәминә итәдем мин аны. Шуңа күрә бездә күл һәм гуманты калияны сибәм мин. Ул сыйыкча менә шулай бак аркылы гына сиптереп алабыз без аны җиләкләргә. Артык өстөрмий ул, нитрат шикелле формаларны берсе дә анда җыелмый. Иң әйбәте менә чистартып вакытында үсентеләрне кышка әзерләп куярга. Влагозарядковый полив дигән әйбер бар. Инде ул чагында менә мәсәлән шланга белән, насос белән агызасын икән. Минем иптәшем 3 алмагачка бер көн агыза суны. Үсемлекләрне тукландыру өчен махсус микробиологик препаратлардан, гуматлардан файдаланалар Афанасьевлар. Химик ысул белән ясалган агулар бөтенләй кулланмыйлар. Корткычларга каршы бары тик биологик юллар белән генә көрәшәләр. Җиргә төрткән таягы да чәчәк атады рус халкы уңган булган кешеләр хакында. Афанасьевлар гаиләсе шундыйлардан. Мондый кешеләр күп булганда тирә-ягыбызда гөл бакчага әйләнә ала. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар алда сезне Мөслимнең җәйге табигаты турында Мөслим телевидениесе әзерләгән ролик көтә. Бездән аерылмагыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله Барлык галимнәребезне тәрбия кылып торучы Аллаһ Раббыбызга бездән әйтелгән хәмд сәнәләребез булсын. Безнең сөйкеле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнәребез бары бирерсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуh. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның рәхмәте белән әкрен генә сентябрь айларына аяк басабыз. Һәм инде шушы айларның үзенчәлекләренең берсе, ул да исә безнең балаларыбыз, оныкларыбыз мәктәп бусагасына кемдер беренче тапкыр, кемдер икенче, дүртенче тапкыр яки тагында өстенге сыйныфларга аяк баса. Ул да исә гыйлем алыр өчен. Ниндидер яңа мәгълүмат, ниндидер үзенә күрә бер өйрәнү, тәҗрибә алыр өчен. Һәм дөрестән дә үзенең акылын, үзенең зиһенен, уй-фикерләрен туплар өчен. Һәм кеше буларак камилләшер өчен инде без гыйлем алырга тырышабыз. Хәтта Аллаһ субханаһу ва тааля иң беренче әйберне, иң беренче мәхлукны кайсысы бу дөньяда барлыкка китерде, ул да исә каләм дип әйтәләр. Һәм каләмне Аллаһ Тәгалә барлыкка китергәч нәрсә дип әйтте? Уктуб диде. Яз диде. Нәрсә булачак бу дөньяда? Һәм нинди халәтләр, нәрсә гомумән бөтен халәт турында,
нәрсә булачагын, ничек кеше яшәячәген, нинди гамәлләр булачагы турында яз дип Аллаһ субханаһу ва тәала теркәп куярга кушты. Ул да исә гыйлем. Ул да исә аңлау. Һәм инде иң әүвәл эшеңне, гамәлеңне гыйлем белән башлау. Аллаһ субханаһу ва тәала рәхмәт иясе. Әгәр дөрестән дә без бу дөньяда ниндидер эш эшләргә телибез икән, гамәл кылырга телибез икән, ниндидер бер эшне, гамәлне башларга телибез икән, без нишлибез? Гыйлем алабыз. Машинага утырыр алдыннан без укып чыгабыз. Ниндидер бер станок алдында басыр өчен без шулай ук аның турында өйрәнәбез, карыйбыз, күзәтәбез һәм шуннан соң гына эшкә керешәбез әкрен-әкрен. Һәм ни өчен кирәк соң бу? Иң әүвәл хаталанмас өчен. Икенчедән, шушы эшем миңа зыян китермәс өчен, яки башкаларга зыян китермәс өчен. Шушы гыйлемне алып дөрестән дә мин шушы гамәлемне файдалы кылыр өчен без гыйлем алабыз. Шуның өчен галимнәр нәрсә дип әйтәләр? Әл-илму кабла ал-каули вал-амали. Ул да исә гыйлем барырга тиеш сүз әйтү алдыннан, һәм гыйлем барырга тиеш гамәл эшләр алдыннан. Гамәл эшләгәч түгел, каралым дөрес эшләдем микән юкмы? Сүзне әйтеп бетергәннән соң, җөмләләрне әйткәннән соң, көне буе нәрсәгә сөйләгәннән соң, аннан соң уйлау түгел, дөрес сөйләдем микән юкмы дип. Юк, әлбәттә ки, аның алдыннан бара ул. Һәм шушы гыйлемнең файдасы да була, һәм шушы гыйлемнең дәрәҗәсе дә була. Һәм шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тәала үзенең Коръәни Кәримдә галимнәрне зур дәрәҗә бирде. Һәм хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям нәрсә дип әйтте? Әл-улама варифатул анбия. Ул да исә галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варислары. Кем соң ул варис? Пәйгамбәрләрнең дәвамчылары. Пәйгамбәрләрнең калган мәгълүмат, калган шәригать, калган мәгълүматны, гыйлемне таратучылар һәм дөрес итеп аңлаучылар кем? Ул да исә галимнәр. Һәм шуның өчен галимнең һәм галим булмаган кешенең аермасы нәрсәдә? Ул да исә менә күккә караганда, әгәр дә без карыйбыз икән, аяз булган төнне күккә без күрәбез ай һәм без күрәбез йолдызлар. Бигрәк тә тулы ай булса, нәрсә безнең күзебезгә чагыла? Күзебезгә чагылганы түгел, хәтта безнең юлыбызны яктырта. Ай. Һәм галимнәр дә шулар. Шундый ук мисалда. Кайсылары безне яктыртучылар, безнең аңлатучылар һәм дөрес итеп адым атлауга өйрәтүчеләр. Йолдызлар алар кешеләр кебек, кайсылары әле галим дәрәҗәсенә ирешмәделәр. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, үзебезнең балаларыбызга, балаларның балаларына менә шушы гыйлемне матур иттереп бирергә, мәктәпкә карата, гыйлемгә карата, китапка карата мәхәббәтне уятырга өйрәник. Аны өйрәнер өчен һәм өйрәтер өчен үзебездән башларга кирәк, шулай бит. Укыйм микән мин китап? Гыйлемгә карата мәхәббәт бар микән? Өйрәнергә телим микән? Яки инде кулны гына селтәп аны калдырам микән дип үзебезгә сорау бирик. Шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тәала һәрвакытларыбызга да файдалы гыйлем бирсен. Аллаһ тәала һәрвакытларыбызга да үзебезгә гыйлем алырга, үзебезне дөрестләргә, үзебезне дөрес итеп адымнар ясарга Аллаһ тәала үзенең җиңеллеген бирсен. Һәм инде менә бу айларны бигрәк тә беренче дәврләрендә куркытмый үзебезнең балаларыбызны, оныкларыбызны мәктәптән дә, гыйлемнән дә эшли алмый икән, авыр икән, җиңеллеген табыйк. Теләми икән, теләкләрен табырга тырышыйк, кызыксындырырга тырышыйк, куркытмыйк. Һәм дөрестән дә күп әйбер бигрәк тә беренче сыйныфларда, инде бигрәк тә әти-әнидән һәм укытучыдан тора. Инде Аллаһ субханаһу ва тәала һәрвакытларыбызга да инде хәерле рәвештә гыйлемнәрне алырга, хәерле рәвештә менә шушы айларыбызны керергә һәм шунда гыйлем алып, тагын да зур гүрләргә, дәрәҗәләргә ирешергә Аллаһ тәала насыйп ва мияссар кылсын.
Müslim фермерлары белән дан тота. Нәрсә белән генә шөгыльләнми алар. Икмәк үстерүчеләр дә, мал тотучылар да бар. Мөслимдә авыл хуҗалыгы техникасы да җитештерелә хәтта. Агромастер җитештерү компаниясе 250 төрдән артык авыл хуҗалыгы техникасын җитештерә. Җир эшкәртү, чәчү комплекслары, тракторлар ясый. Авыл хуҗалыгы техникасы белән бер рәттән кояш энергостанциялары, светодиодлы яктырткычлар, светофорлар да җитештерелә. Мөслимдә җитештерелгән светофорларны бүген Казан, Яршаллы, Тольятти, Камчатскида күрергә була. Агромастер компаниясын бүген чит төбәкләрдә дә яхшы беләләр. Компания җитештергән техника иң элек Исламов фермер хуҗалыгында сынау үтә. Районда игенчелек белән шөгыльләнүче фермерлар күп түгел. Илгиз Исламов, Нияз Авзалов, Рамил Аюпов, Рафил Нуруддинов. Фермерлардан тыш Туган Як, Намус һәм Август Мөслим агрофирмалары да ил көннәрне икмәкле, табыннарны мул итү өчен тырыш хезмәт куя. Башка хуҗалыклардан аермалы буларак, Намус агрофирмасы шикәр чөгендердә үстерә. Август Мөслим агрофирмасы сөтчелек юнәлешендә дә эшли. Үрәзмәт сөтчелек комплексында 3013 мөгезле терлек тәрбияләнә. Шуларның 1815-е савым сыерлары. Тулысынча роботлаштырылган фермада кеше хезмәте минимальләштерелгән. Бүген комплексның икенче чираты төзелә. Анда 1200 терлек тәрбияләнәчәк. Соңгы елларда районда терлекчелекнең үсешкә йөз тотуы сөендерә. Ел башыннан 2 яңа ферма ачылды. Нәтиҗәдә мөгезле терлекләр саны районда 160 башка артты. Сөт җитештерүдә үсеш 56% тәшкил итә. Ит җитештерү 36% артты. Әтиле улы мөдәррис һәм Руслан Калимуллиннарның гаилә фермасы да елдан-ел үсә. Фермер хуҗалыгы мәрмәрит җитештерүгә корылган. Ландыш Вәлиева фермер хуҗалыгы мөгезле терлекләр һәм каз ите җитештерә. Сарыкчылык белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Айдар Шакиров курдюк токымлы 500 баш сарык асрый. Корбан бәйрәменә ел саен йөзләп сарык алалар ди фермер. Айрым кешеләр страуслар да үстерә хәтта. Шулай да ит җитештерүдә кошчы фермерларның өлеше зур булуын билгеләп үтәргә кирәк. Районда кошчылык белән шөгыльләнүче 35 фермер бар. Алар арасында Ирек Хамадишин, Раиф Муртазин кебек күпләп каз үрчетүчеләр дә, Дамир Шәңгәрәев, Алмас Сахиб Гараев, Разиф Карамов һәм Ришат Сайфуллин, Лениза һәм Илнур Сиддыковлар, Илгиз Зиннуров кебек тавыкчылык белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Ирек Хамадишинның каклаган казы Россия күләм танылу алды. Фермерның агролидер кооперативында кошкырт өчен сугым цехында эшли. Бер ел элек кенә эшли башлауына карамастан Рафаил Гыймаев фермер хуҗалыгы шибиләрне үстереп, эшкәртеп, әзер продукцияны Россия шәһәрләренә дә узата. Дамир Шәңгәрәев гриппка каршы вакцина ясау өчен фармацевтика компанияларын чимал белән тәэмин итә. Рязань шәһәрендәге Форт фәнни җитештерү комплексы тарафыннан гриппка каршы ясалучы Ультрикс вакцинасы нәкъ менә Дамир Шәңгәрәев хуҗалыгында җитештерелүче сыйфатлы инкубация йомыркасыннан эшләнә. Фермер әлеге биофармацевтика компаниясе белән хезмәттәшлеген 2016 елда башлады. 2021 елда хуҗалык вакцина ясау өчен 18 миллион дана йомырка җитештереп сатты. Файыз авыл хуҗалыгы кооперативына Татарстан һәм Башкортстан республикаларындагы 40 торак пункт сөт тапшыра. Кооперативның 60 тоннага кадәр сөт җыеп суыту мөмкинлеге бар. Фаизада җитештерелгән сөт ризыклары эремчек, кефир, катык, акмайның гомуми күләме елга 450 тонна тәшкил итә. Әзер продукция Татарстан һәм Башкортстан районнарына һәм шәһәрләренә реализацияләнә. Бүгенге көндә кооперативның сыр җитештерү цехы төзелеше бара. Гомумән алганда районда 400-дән артык эшмәкәр теркәлгән. Аларның күпчелеге авыл хуҗалыгыннан кала, сәүдә, төзелеш, ремонт һәм юл транспорт хезмәте дә күрсәтә. Чәч тараш, маникюр хезмәте күрсәтүчеләр үз пекарнясын тотучылар да аз түгел. Эшли белә, тырыш хезмәт белән хөрмәт казаны Мөслимнең егет кызлары.